Azatlık Radyosu söylüyor. Milli Miras Tarihimiz sayfelerinden. İlde tıyılgan eserler. 14-ci ғасыр халық ижад əsəri İdigey dastanı turunda. Selam hürmetli dinləyicilər. Mikrofonda Azad Yulay. Dastan Farsıca. Әкият, хикаят деген сөз. Бүгінгі термин белән әйткәндә тарихи поэма. Татар халык авыз әдәбиятындагы дастаннар эпик шигърият жанрына керәләр. 14-ci ғасыр, яғни тарихыбызның алтын урда дәуірі авыз ижады әсәре Идигей дастаны шуларның берсе булып санала. Дастаннар тарихта із қалдырған зур иҗтимагый вакыйгалар җирлегендә барлыкка килгәннәр. Тарихи вакыйгалар дастаннарның реаль нигезе булып тора. Дастаннарның авторлары халык үзе. Идигей дастанының да авторы халык үзе. Яғни хезмәт ияләренең коллективы. Ләкин бу дастанны урта гасыр халык әдәбияты әсәре тарихи чыганак, иске татар теленең һәйкәле буларак өйрәнү, аны яктырту шәхес шөһрәте чорында тыелды. Безнең тарихчылар, әдәбият һәм тел белгечләре чыганак материал буларак Идигей дастанын 2 мәртәбә тарих һәм әдәбият китабына керттеләр. Башта материалларда һәм документларда Татарстан тарихы дигән җыентыкка кертелде. 44-нче елда ВКПБның үзәк комитеты әле Германия белән сугыш барганда вакыт табып, Татарстан партия оешмасында идеологик эшне ныгыту кирәклеге турында махсус бер карар чыгарды. Ул карарда Идигей дастанының 37-нче елда нәшр ителгән материалларда һәм документларда Татарстан тарихы дигән фәнни хезмәткә кертелгән булуы тәнкыйтьләнде. Цитат. Татарстан тарихчыларының һәм әдәбият белгечләренең хезмәтләрендә җитди идеологик хаталар бар. Ул хаталар Алтын Урданы, шул дәвернең хан феодал дастаны Идигейне идеаллаштыруда чагыла. Алтын Урдага үз заманының алдынгы дәүләте булган дигән бәя бирелгән. Россия һөҗүмнәр оештырган эре феодал Идигей татар халкының каһарманы итеп күрсәтелгән. ВКПБ үзәк комитетының 44-нче елгы карарыннан цитат тәмам. Билгеле булганча, Татария в материалах и документах исемле фәнни хезмәт тыелды. Шуның аркасында Татарстан асры тарихи исемле китапны басып чыгару сугыш биткәнгә кадәр кечиктерелеп торды. Татар асры тарихының беренче томы тик 55-нче елда гына дөнья күрәлде. Китапның киреш бүлегендә генә тарихи чыганак материал буларак Идигей дастаны тик тискәре мәгънәдә телгә алынды. Идигей дастанын татар халык әдәбияты һәйкәле буларак тарихка кертү буенча икенче омтылыш 50-нче елларның урталарында ясалды. 57-нче елда Мәскәүдә булган татар мәдәнияте 10 көнлек уңае белән татар шигъриятының антологиясе әзерләнде. Шул чакта манускриптка Идигей дастаны да кертелгән иде. Ләкин антологияны нәшрияткә тапшыргач, цензура Идигей дастанын манускрипттан чыгарып ташлый. Татар шигъриятының антологиясы 57-нче елда татар һәм рус телләрендә басылып чыкты. Анда 14-нче гасыр татар халык авыз әдәбияты әсәре Идигей дастаны юк. Мәскәү татарларның Идигей дастан басып чыгару буенча икенче омтылыш ясаганнары өчен Казанда политик тазартулар үткәрде. 57-нче елда КПССның Татарстан өлкә комитетының беренче секретары Муратовны урыныннан төшерде. КПССның үзәк комитеты Муратовны Татарстан тарихчылары, әдипләре,
Til bilgiчләре арасында күренгән милләтчелек тенденцияларына сукырлык күрсәтүдә, тиешле чаралар күрмәгән булуда гаепләде. Муратов урынына Мәскәү беренче секретарь итеп Игнатьев дигән бер КГБчыны куйды. Тик Хрущев заманында шәхес шөһрәтеннән арыну турында КПСС Үзәк комитетының рәсми карары чыккач кына, безнең әдәбият тарихчылары, тел белгечләре 14-нче гасыр халык авыз әдәбият ядкәре Идегәй дастанын яңадан телгә ала башладылар. Ләкин борынгы халык әдәбияты, милли культура мирасыбызның мөһим бер ядкәре булган Идегәй дастанын Казан әле һаман бастырып чыгара, әдәбият тарих китапларына кертелгәне юк. Руслар үзләренең борынгы әдәби әсәрләренә зур хөрмәт күрсәтәләр. Аларны үз телендә генә түгел, хәтта башка милләт телләрендә дә бастырып чыгаралар. Моны беркем дә милләтчелек дип санамый. Ул әсәрләрдә безнең борынгы ата-бабаларыбыз, төрки кабиләләре сүгелә, әмма тарих, әдәбият, моңа каршы бер нәрсә дә әйтеп булмый. Чөнки бер халыкның әдәби мирасына караган әсәрләр. Идегәй дастаны да беренчедән халык әдәбият әсәре, ягъни халык үзе автор. Икенчедән, ул дастан безнең әдәби мирасыбызның мөһим бер өлгесе булып тора. Өченчедән, тарих, әдәбият һәм тел белеме өчен 14-нче гасырга караган мөһим кайнак материал булып санала. КПСС Үзәк комитетының Идегәй дастанын тыюы барлык халыкларның да мәдәни мирасына бер тигез карамавын, хәтта татарларга карата милли шовинистик мөнәсәбәт күрсәтүен аңлата дияргә тулы хакыбыз бар. Чөнки Идегәй дастанында Алтын Урда заманында рус князьлекләре өстеннән хакимлек иткән татар дәүләт эшлеклесе турында сүз бара. Кыскасы, Казанны басып алган Мәскәү патшасы Явыз Иванны идеаллаштырырга ярый, чөнки ул рус дәүләтен ныгыткан, киңәйткән, Казан һәм Астрхан ханлыкларын басып алган. Бу җирдә совет рус тарихчыларына һичбер чикләүләр куелмый. Дөресен әйтергә кирәк, куелмауы дөрес. Чөнки патша Явыз Иванның шәхси һәм ичке политикасы яман булса да, ул рус дәүләте тарихында гаять бик роль уйнаган. Аны тарих битләреннән чыгарып ташлап булмый. Чыгарып ташларга маташу үзе бер тупаслык булыр иде. Ләкин ни өчен 14-нче гасыр татар халык әдәбият әсәре Идегәй дастанына карата шундый ук мөнәсәбәт күрсәтелми? Ике төрле үлчәү кулланыла икән. Үзәк комитеты карарының марксистик термины белән әйткәндә, Алтын Урда әмире Идегәй феодал булган. Шуның өчен аны Татарстан тарихында идеаллаштыру ясак икән. Ул чакта күршедәге дәүләтләрне, шул санда безнең татар ханлыкларын басып алган Мәскәү патшасы Явыз Иван да марксист булмаган, феодал булган дигән мәсьәлә килеп чыга түгелме? Билгеле булганча, СССРда, аерым алганда РСФСРда Иван Грозный хакында драмалар, тарихи романнар, музыка әсәрләре языла. Хәтта Явыз Иванның кабрын ачып, аның сөякләрен җыеп, скелетын ясадылар, сынын да ясап куйдылар. Тарих белем өчен дигән булып. Ә безнең Татарстанда халык әдәбият әсәре Идегәй дастанын әдәбият тарихына кертү тыела. Янәсе милләтчелек икән. Дөресен әйткәндә, татар фәнни тикшерүчеләрен Идегәй дастаны 14-нче гасыр халык иҗады әсәре һәм иске татар теле ядкәре буларак кына кызыксындыра. Аннан соң марксизм идеологиясының бер җирендә дә төрле милләт хезмәтияләре үз халкының мәдәни мирасын өйрәнмәсеннәр дигән фикер әйтелмәгән. Идегәй дастаны мәсьәләсе буенча үзәк тарих, әдәбият һәм тел белеме журналларында полемика күтәрергә вакыт җитте булса кирәк. Моны кем башлар икән? Azatlık Radyosu söylüyor. Milli miras. Edebiyatımız sayfelerinden.
Илдә тыйылган әсәрләр. 14 гасыр дастаны Идегәй турында. Сәлам, хөрмәтле тыңлаучылар. Микрофонда Азат Юлай. Бездә хәзер, дөресен әйтергә кирәк, язма әдәбият һәм халык әдәбияты мирасларын фәнни өйрәнүгә, аларны барлауга, яктыртуга, элеккегә караганда күбрәк әһмият бирелә. Ләкин бу эш зур авырлыклар белән бәйләнгән. Чөнки татар әдәбияты мирасын өйрәнүгә политик чикләүләр куелган. Айруча урта гасырда рус князьлекләре өстеннән хакимлек иткән татар дәүләтләре, төгәлрәк итеп әйткәндә, Алтын Урда дәвре мирасын тикшерүгә политик чикләүләр куелган. Шуларның берсе халык авыз әдәбият әсәре Идегәй дастаны. ВКПБның үзәк комитеты әле Германия белән сугыш барган чакта 44 елда татар тарихын ничек язу кирәклеге турында махсус карар чыгарды. Шул карарында хәзер КПСС дип аталган ВКПБның үзәк комитеты тарихи чыганак итеп кулланылган 14 гасыр татар халык әдәбиятының гүзәл һәйкәле булган Идегәй дастанына һөҗүм итте. Карардан цитат. Татарстан тарихчыларының һәм әдәбият белгечләренең хезмәтләрендә җитди идеологик хаталар бар. Ул хаталар Алтын Урданы, шул дәүрнең хан феодал дастаны Идегәйне идеаллаштыруда чагыла. Алтын Урдага үз заманының алдыңгы дәүләте булган дигән бәя бирелгән. Руска һөҗүмнәр оештырган эре феодал Идегәй татар халкының каһарманы итеп күрсәтелгән. ВКПБ үзәк комитетының 44 елгы карарыннан цитат тәмам. Бу карардан соң материалларда һәм документларда Татарстан тарихы дигән китап кулланыштан чыгарылды. Галимнәр безгә 14 гасыр татар авыз иҗат әсәре, иске татар теле ядкәре һәм шул дәвргә караган тарихи кайнак чыганак буларак Идегәй дастан файдалану, аны фәнни яктан тикшерү тыелды. Хрущев заманында тарих һәм әдәбият белемендә шәхес шөһрәте калдыкларыннан арыну турында рәсми карар чыккач та, безнең тарихчылар, әдәбият һәм тел белгечләре Идегәй дастанына тотына алмадылар. 57 елда Мәскәүдә булган татар культурасы декадасы уңае белән чыгарылган татар поэзиясе антологиясына Идегәй дастанын кертү өчен тырышып карасалар да, бу омтылыш барып чыкмады. Бу дастанны Икенче дөнья сугышы алдыннан ике татар галиме ныклап тикшергән иделәр. Шулай тел белгече мәрхүм Җәләй аны лингвистика ноктасыннан чыгып өйрәнде. Дастанны иске теленнән бүгенге телебезгә күчерде. Җәләй үзенең хезмәтен Идегәй дастаны турында дигән исем астында Совет әдәбияты журналында басып чыгарды. Күренекле язучы Нәкый Сәнбәт Идегәй дастанын сәнгать, ягъни нәфис әдәбият ноктасыннан чыгып тикшерде. Аның хезмәте татар халык эпосы Идегәй дастанының 500 еллык исемендә басылып чыкты. Ләкин партия үзәк комитетының 44 елгы карарыннан соң бу ике фәнни әсәрне җыеп алдылар. Тел белгече Җәләй Идегәй дастаны турында дигән мәкаләсендә аны татар фольклорының иң кыйммәтле документы дип атый. Сәнбәт Идегәй дастаны татар халык авыз иҗатының иң югары сәнгатьче әсәрләренең берсе. Бу әсәр татар халык иҗат тарихының көзгесе булып тора дип язды. Тел белгече Җәләй Идегәй дастаны яктыртуын политик яктан аклау, үзен төрле ихтималлыклардан саклау өченмедер инде, әллә чыннан да шулай ышаныпмыдыр, революциягә чаклы моңа әһмият бирелмәгән дип зарланды. Үзенең марксист икәнлеген күрсәтү өченмедер, булай дип язды. Цитат. Татар буржуа матбугаты Идегәйгә урын бирмәгән. Ул аны популярлаштырмаган, фәнни эшкәртмәгән. Киресенчә, бу әсәрне юк итәргә, халык хәтереннән кырып ташларга маташкан. Чөнки буржуазия Идегәйгә ислам патшасын туктамышны үтерүче итеп караган. Шура журналының 1908 елгы 8 санын укып карасаң, буржуазияның Идегәйгә нинди бәя биргән бик җиңел аңлап була. Җәләйдән цитат тамам. Ләкин хөрмәтле тыңлаучылар, Шура журналы нинди генә бәя биргән булмасын, ул Идегәй дастаны турында язган. Бәя бирү фәннилек мәсьәләсе, авторның эше. Революциядан элек татар галимнәре, татар авторлары Идегәй дастанына буржуазия идеологиясе ноктасыннан чыгып караганнар дип әйтү
бер дә төпле аргумент түгел. Чөнки ул чакта тарихка, әдәбиятка ничек бәя бирергә кирәклеген әйтеп торучы, контроль ясаучы идеологик аппарат булмаган. Патша цензурасы тәхеткә каршы сүз әйтелмәсә, әдәби, тарихи әсәрләргә борын тыкмаган. Язмыш шуклыгы дигәндәй, партияның үзәк комитеты сугыш баруга карамастан 44 елда махсус җыелып, лингвист Җәләй татар хезмәт ияләре тарихының иң данлыклы көрәшен чагылдырган кыйммәтле документ дип атаган Идегәй дастанын тыю турында карар чыгарды. Чынбарлыкта Җәләй әйткәнчә татар буржуаз матбугаты түгел, ә КПССның үзәк комитеты Идегәй дастанын халык хәтереннән кырып ташлау чарасын күрде. Әле һаман тарихчыларыбыз, тел белгечләребез һәм әдипләребез Идегәй дастанын, татар фольклорының борынгы әсәрен яшь буынга җиткерү мәсьәләсен телгә ала алмыйлар. Җәләйнең революциягә кадәр татар буржуаз матбугаты Идегәй дастанын фәнни эшкәртмәгән дигән раславы бик үк урынлы түгел. Ул үзе Идегәй дастаны турында Шура журналында чыккан мәкаләне телгә ала. Революциядән элек рус тюркологлары да Идегәй дастанын өйрәнгәннәр. Идегәй дастанын башлап табучы да зур белемле тюрколог Ратлов була. Мильяранский да Идегәй дастанын тикшерү белән шөгыльләнгән. Мәрхүм профессор Җәләй Идегәй дастаны турында дигән мәкаләсендә булай дигән, цитат: Идегәй дастанының 500 еллык гомере бар. Аны татар халкы авыздан авызга күчерә шул гомердән бирле саклап килгән. Аның шул чаклы озак еллар буенча сакланып килүе үзе халык тарафыннан яратылганлыгын күрсәтеп тора. Җәләйдән цитат тәмам. Ләкин тел белгече Җәләйнең Идегәй дастаны турындагы фәнни публицистик әсәре партия цензурасы тарафыннан җыеп алынды. ВКПБның, ягъни хәзерге КПССның үзәк комитеты 44 елда татар халкы 500 ел буена авыздан авызга күчереп саклап килгән Идегәй дастанын тыйды.